Туған яғын яратмаған, сағынмаған кеше бар микән? Әмма сағынып та кайта алмаған, ғәзиз булган җаннар бар икән. Туган якка хыялында кайтып, хатирәләр йөри яңартып, җир җимерткән яшь чакларын сагынып, искә ала барысын яратып. Һәр мизгеле истә яшь чакларның җырлап йөргән чаклар тугайда. Бергә кушылып җырлый иде киң басуда, җырга кушылып моңлы тургайда. Автор Гөлнур Кәлимова.